Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah. Шактый гына күрешмәгәннән соң без инде дәвам итәбез. Әхлак дәресләребезне һәм узган дәрестә без сезнең белән әхлак фәненең нигезендә яткан 4 хадис. Шуны үттек. Һәм әхлак фәне ул үзе бик зур. Аны еллар буе, аны гомер буе өйрәнергә кирәк. Ләкин менә шушы бөтен әхлакны җыйсаң, галимнәребез әйтәләр, алар 4 хадискә сыя диләр. Шушы 4 хадисне өйрәнгән, алар барысы да Арбаин ан-Нававида бар. Имам ан-Нававиның 40 хадис китабында. Шушы хадисләрнең мәгънәсенә төшенеп, бу 4 хадисне үзенең тормышына сеңдергән, ягъни инде тормышында кулланып яшәгән кеше, аның инде өмете бар шушы әхлакка ирешергә, күркәм әхлакка ирешергә дип әйтәләр галимнәр. Шуңа күрә 4 хадис тиз генә кабатлап чыгам. Искә төшереп, иң беренчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кем Аллаһка һәм ахиреткә иман китерсә, сөйли икән хәерле сүз сөйләсен, юк икән дәшмәсен диде. Пускай говорит благое или молчит. Монда 2 генә вариант бар. Шуңа күрә сөйлисе сүзең хәерле булса сөйлә. Дөньяң, ахиретең өчен файда китерә торган булса, Аллаһы Тәгаләгә сине якынайта торган булса сөйлә. Юк икән дәшмәүең хәерлерәк. Әйтер сүзләрең көмештәй булса да, дәшми калуың алтын булыр ди. Шулай бит? Ягъни телне саклау. Телен тоя белмәгән кеше, телен саклый алмаган кеше, теленә хуҗа була алмаган кеше бер кашан да әхлаклы була алмый. Бер кашан да әхлаклы була алмый. Бу беренчесе. Икенчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кешедә булган исламның матур бер күрсәткече, показатель, күрсәткече үзенә кагылмаган нәрсәгә кысылмау диде. Менә тормышта төрле безгә хәбәрләр килә, төрле вакыйгалар, төрле хәлләр була. Шушы хәбәрләрне кабул итер алдыннан, шушы вакыйгаларга үзеңнең ихтибарыңны җәлеп итер алдыннан үзеңә сорау бирергә кирәк, сиңа бу әйбер кирәкме, юкмы? Кеше бүген дә, элек тә үзенең бик күп вакытын, ихтибарын, көчен сарыф иткән бөтенләй үзенә файдасыз булган нәрсәләргә. Шуңа күрә хәтта каядыр WhatsApp'та, каядыр Telegram'да сиңа ниндидер бер хәбәр ирешеп, аңа вакытыңны әрәм итеп укып, аны кемгәдер җибәрер алдыннан үзеңә сорау бир. Бу сиңа кирәкме, юкмы? Сиңа кагыламы бу, юкмы? Сиңа, синең иманыңа, синең динеңә бу кагыламы? Юк икән, кирмә. Кысылма. Калдыр аны. Шуңа күрә чрезмерное любопытство дип әйтик инде, ул кирәк әйбер түгел. Сиңа кагылмый икән, файда китермәй икән, үткәр дә җибәр. Алга таба бар. Вакытыңны, саулыгыңны сарыф итмә кирәк мәнә. Үзеңә кагылмаганга кысылма диде. Өченче нигез, нәфес минеңнең эмоцияларын дип әйтәбез инде, хисләрен йөгәнләү. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан сахабасы 3 мәртәбә сорады, миңа насихат бир диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям: ла тагдаб, ла тагдаб, ла тагдаб. Ашуга бирелмә, не гневайся, ашуга бирелмә диде. Кешенең эчендәге мине белән бәйле, нәфесе белән бәйле төрле тойгылары, төрле хисләре бар. Шуларның берсе ашу, ул инде мисал, ашу мисалы. Шулай бит. Һәм еш кына кеше менә шушы тойгыларга бирелеп китә һәм төрле хаталар эшләп ташлый. Шуларның берсе генә ул мисал буларак килде: ашуга бирелү. Ашуыңны тыю, ашуыңны йөгәнләү. Гомумән еш кына безнең ашуыбыз, ул кызганыч иманыбыз, безнең вижданыбыз, намусыбыз белән түгел, нәфесебез белән бәйле. Кашан безнең нәфескә тияләр,
безнең минебезгә тияләр, мин котыра башлый. Шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ачуыңны тый диде. Хәтта басып торасың икән, нәрсә эшлә диде? Утыр диде. Ягъни басып торганда ачу белән нәрсәдер эшләп атырга мөмкинлек күбрәк. Шулай бит. Шуңа күрә утыргач ул мөмкинлекләр кими. Юк икән ят диде. Әгәр дә бергез ачуга бирелеп, әйтер сүзе бар икән, әйтмәсен диде. Авызын йомсын диде. Ни өчен? Чөнки ачуга бирелгән вакытта кеше акылга сыймый торган эшләр эшләп ташларга мөмкин, һәм акылга сыймый торган тормышын җимерә торган сүзләр әйтеп ташларга мөмкин. Шуңа күрә ачуга бирелдеңме, гамәлеңне, телеңне тый. Ягъни нәфис тойгылары, нәфис хисләреннән тыелу. Һәм дүртенчесе күңел паклыгы, күңел чисталыгы. Кешеләргә карата чиста күңел, ла ю'мину ахадукум хатта юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нафсих. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, берегез дә чын иман иясе була алмасты, хатта үзенә теләгәнне кардәшенә теләмичә ди. Пока не пожелает для брата то, что желает для себя. Шуңа күрә кеше аның нәфисе бар, ул үзенә һәр вакыт яхшысын тели. Бер кемгә дә, хатта кичкенә балага да, инде аңлый торган бала булса, ике алма сузып, берсе ишерек, шингән, тәмсез, берсе шундый матур, яхшы алма булса, акылы булган һәрбер хатта сабый да яхшысын ала. Шулай бит? Әйе, шуның кебек без үзебезгә яхшысын телибез. Менә шушы үзеңә теләгән яхшысын син теләргә өйрәнсәң, аның өйрәнергә кирәк. Аның өчен үзеңне тәрбияләргә кирәк. Аның өчен нәфесеңнең башына сугырга кирәк. Аны йөгәнләргә кирәк. Ансыз булмый. Ул булай гына беркемдә була хәзер аны сөйләшербез бүгенге дәрестә. Шуңа күрә кеше үзенә теләгәнне еш кына үзен мәхрүм итеп, лишая себя свое я, ул аны кардәшенә тели алса, менә шул вакытта ул күңел паклыгы була. Бу дүртенче нигез, дүртенче хадис әхлакның. Менә шуңа күрә галимнәребез әйтә, шушы дүрт хадисның нигезенә төшкән, шуны тормышында кулланырга тырышкан кешенең өмете бар, күркәм әхлакка ия булырга диде. Һәм без инде бүген йомгаклыйбыз әхлакның кыйммәтләре турында инде һәм алга таба иншалла атлыйбыз. Әхлакка ирешүнең димәк 5 баскычы бар, 5 баскыч. Әхлакка ирешүнең 5 баскычы. Күркәм әхлакка ирешү өчен кеше үзенең нәфесен җигәргә тиеш. Һәм менә шушы 5 баскыч бар. 5 баскыч. Беренчесе изге ният. Һәрбер эшнең башында ният тора. Намерение. Син нинди уй, нинди максат белән син бу эшкә алынасың. Һәм Имам Бухари Зияга гына үзенең китабын, хадисләр сахих китабын Иннамал аъмалу бинният дигән хадистан башламады. Шулай бит, башында ук шушы хадис торды, кешенең бөтен эше ниятеннән тора диде. Шуңа күрә син бу эшкә алынасың, үзеңнең әхлагыңны төзәтү эшенә алынасың, нинди ният белән? Нинди ният белән? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы күркәм хылыкта. Әгәр дә син үзеңнең хылкыңны төзәтә алсаң, ни кадәр хылкың төзәлгән сайын син кемгә якынаясың? Аллаһ Тәгаләгә якынаясың. Аллаһның ризалыгына якынаясың. Әхлактан ерагайган сайын син Аллаһның ризалыгыннан ерагаясың. Әхлакка якынайган сайын син камил иманга, камил динең камилләшеп бара синең. Әхлагың камилләшкән сайын. Шуңа күрә кайбер яшьләр алар хаклы түгел. Алар әйтәләр, әхлак инде ул беренче урында түгел диләр. Әлбәттә без инде иман, шәһадәт кәлимәсе, ул мәсьәләләрне беренче урынга куябыз, ләкин әхлакны чыгарып атырга ярамый. Кешенең дине камилләшкән сайын аның әхлагы камилләшергә тиеш. Әгәр дә кеше каядыр намазда, гыйбадәттә, машалла,
хушуклы, бийик дәрәҗәләргә ирешеп тә, әгәр дә ул үзенең тудырып үстергән анасына җүнле сүз әйтә белмәсә, әгәр дә ул үзенең гаиләсе беләнме, күршесе беләнме, туганы беләнме арасын, мөнәсәбәтен төзи алмаса, аның каядыр киткән алгарышлары аңа файда бирми. Ул китә алмаячак анда. Ул шулай тыела, ләкин китеп булмый. Бусы аны артка сүрәячәк. Шуңа күрә дин ул бер тулы бер одно целое, ул тулы бер организм, ул аны өлешчә генә алга тартып булмый. Шуңа күрә әхлак динең белән бергә бара. Әхлагың калып, динең дә кала. Шуңа күрә син бу әйберне аңлап, син Аллаһ ризалыгы өчен үзеңнең холкыңны төзәтергә алынасың. Аллаһ ризалыгы өчен. Монда Аллаһның ризалыгы. Кыямәт көнендә үлчәүдә Пәйгамбәребез иң авыр йөкләрнең берсе кешенең әхлагы диде. Җәннәтнең иң өстендә, фи а'лал җанна, җәннәтнең иң өстендә кемгә йорт булыр диде. Үзенең әхлагын төзәткән кешегә йорт булыр диде. Шуңа күрә бу хадисләр безгә нәрсәне күрсәтә? Әхлакның безгә тормышыбыздагы әһәмиятен. Әхлаксыз җәннәткә кирип булмый. Әхлаксыз камил мөселман булып булмый. Әхлаксыз Аллаһның ризалыгына ирешеп булмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кыямәт көнендә миңа иң якын булганнарыгыз, әхлагы иң күркәм булганнарыгыз диде. Бу әйберләрне аңлаган мөселман ул Аллаһ ризалыгы өчен ниятли дә һәм җиң сызганып тотына. Нәрсәгә? Үзенең әхлагын төзәтергә. Башка юл юк. Шуңа күрә ният. Ләкин ниятнең дөрестлегенә кайта синең эшеңнең нәтиҗәсе. Зәгыйф ниятнең нәтиҗәсе дә зәгыйф була. Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәмне бирә синең ниятеңә карап. Шуңа күрә менә изге сәләфләр дип әйтәбез инде. Кемнәр алар сәләфләр? Алар Пәйгамбәребезнең сахабалары. Сахабаларга ияргән тамына бу беренче 2-3 гасыр. Беренче 3 гасыр мөселманнары әле фитнәләр башланмады, әле зур каршылыклар башланмады. Менә шушы иман мәсьәләсендә, акыйда мәсьәләсендә, менә шушы иң инде Риза Фахретдин бәхетле гасырлар дип әйтә инде. Гасры сагадат гасырлары дип әйтә. Менә шушы кешеләр алар сәләфләр дип әйтәләр. Алар урысча әйткәндә инде праведные предшественники. Безнең борынгыларыбыз. Менә шушы сәләфләр өчен, сахабалар өчен гамәлнең эшнең үзенә карыйда нияте авыррак булган. Мәсәлән, кеше төнлә белә тахаҗүдкә тора. Тахаҗүдкә туру ул үзе бер мәшәкать. Ләкин шушы тахаҗүдкә туру ниятен нык кылу ул сахабаларга бу тахаҗүдкә туруга карый авыррак булган. Ни өчен? Чөнки алар ниятнең әһәмиятен аңлаганнар. Без күп вакытта шушы ниятне аңлап битермәү сәбәпле ул каядыр безнең кала да безгә ул мәшәкать та китерми. Ләкин безнең ниятебез күп вакытта зәгыйф була. Һәм шуңа күрә гамәлнең нәтиҗәсе дә еш кына бик түбән дәрәҗәдә була. Шуңа күрә ният ул шундый әйбер, ул бик тиз үзгәрә. Кай вакыт кеше садака бирергә ниятли, дәрес үтеп китә инде, әгәр дә без монда кирип китсәк, кыскартам. Ләкин бу әһәмиятле әйбер. Кеше садака бирергә ниятли, Аллаһ ризалыгы өчен. Шунда уйлый, менә Аллаһның бәрәкәте, Аллаһ Тәгалә гынаһларны кичерә. Нияте яхшы иде. Ләкин сез уйламагыз, ниятләдем дә эш бетте. Шайтан ул синең ниятеңне нишләй? Телгәли башлый. Ул синең ниятеңне тарткалый башлый. Чөнки булды бу ниятләде инде, ярар. Эшләсен инде дип әйтми бер кашанда шайтан, иблис. Ул синең гамәлеңне юкка чыгарга тырыша. Һәм ул белән ниятен үзгәрттең икән, бетте. Моның гамәле юк. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен садакасын бирәм дип, закатын бирә, кемгәдер ярдәм итәм дип кеше тотынды. Ләкин шушы садакасын биргәндә кемдер килеп сокланды моңа. О, субханалла, машалла, сез шундый юмарт кеше икәнсез. Машалла, сез шундый, субханалла инде, сез шундый, субханалла инде. Киреңгенә кеше, инде мин шундый, субханалла, инде мин шундый. Нишләде? Киреңгенә сынау, бик зур сынау. Шуңа күрә
Суфьян ас-Саури нәрсә дигән? Ма аладжту шай'ан ашадда алайя мин нияти ди. Иннаха тaqallabu алайя ди. Мин ди, минем өчен ди, ниятемне давалауга карый да, бүтән аннан да авыр әйбер юк ди. Чөнки ният ди һәр даим миңа каршы чыга ди. Ул бит инде менә кирип китте бит инде, бисмилласын әйтеп, Аллаһ ризалыгы өчен. Шулаймы? Ләкин сынау җибәрде Аллаһ Тәгалә ниятенә. Кемдер килеп мактады, кемдер килеп моны зурлый башлады, кемдер әйтте, карагыз әле, сезне язып чыгарга кирәк, сезнең кебек дахи кешеләрне халык белергә тиеш. Әкрен генә теге ниятның өстенә башка һәм нишле кеше рияга кирип, рия дигән сүз инде гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, кеше күрсен, кеше мактасын, кеше зурласын дигән нияте бөтенләй башка нияткә әйләнергә мөмкин. Нәтиҗәдә кыямәт көнендә Аллаһ каршына килеп баса, теге садака юк. Әле садака юк кына түгел, ул нәрсәгә әйләнгән? Саваплы эш гөнаһка әйләнгән, показуха. Ул бит рияга әйләнгән. Менә шуңа күрә кай вакыт эшеңне эшләп тә битердең. Менә кемдер белде, кемдер күрде, о сиңа шалтырата, карале, субханалла, син эшләгәнсең икән бит ул эшне, без белдек бит аны. Менә шуңа күрә сахабалар бик каты курыкканнар, алар гамәлләре өчен, ихласлык өчен курыкканнар һәм бер генә кагыйдә әйтәм дә бетте, алга китәбез. Без бүгенге мөселманнар үзебезнең кимчелекләрне яшергән кебек, алар үзләренең изгелекләрен яшергәннәр. Менә бүген кайсыгыз дәрескә килеп мактанып утыра? Минем шундый гынахам бар әле дип. Бөтенебезнең кимчелекләребез бар. Ләкин бит без аны килеп мактанып утырмыйбыз. Ни өчен? Чөнки без уялабыз үзебезнең гынахларыбыз өчен. Шулаймы? Үзебезнең кимчелекләребез өчен уялабыз без. Менә сахабалар без сезнең белән кимчелекләребезне яшергән кебек, алар изгелекләрен яшерә торган булганнар. Не то, что анда 3 тиен бирде дә 300 сум итеп аны Инстаграмда язып чыга, тегендә күрсәтә, монда күрсәтә. Ул бит инде бар кешеләр иртәнге намазында Инстаграм белән укыйлар. Иртәнге намазында Инстаграм белән укый. Зикрләрен дә Инстаграм белән укый. Аның постоянно Инстаграм инде. Иртәнге йомыркасын да Инстаграм белән ашый. Бөтен әйберне күрергә кирәк, күрсәтергә. Һәм шунысы кызык, бөтен кеше шуны карый. Киттек алга таба. Ният. Икенчесе. Хәзер син әхлакның кыйммәтен, әхлакның әҗрен, әһәмиятен аңлап, син Аллаһ ризалыгы өчен, үзеңнең динеңне камилләштерү өчен, Аллаһның җәннәтенә ирешү өчен изге ният белән әхлакка тотындың. Хәзер синең икенче баскыч нишләргә кирәк? Әхлакны өйрәнергә кирәк. Гыйлем кирәк. Гыйлемсез әхлак гыйлеменнән башка син каян беләсең? Нәрсә ул әхлак? Нәрсә ул әхлаксызлык? Нәрсә кайсысы туры килә әхлак кысаларына, кайсысы чыга әхлак кысаларыннан, за границей нравственности. Каян беләсең аны? Үз акылың, үзеңнең тормыш тәҗрибәң белән генә гыйлемнән башка белеп буламы, что такое хорошо, а что такое плохо? Тогда нигә кирәк шәригать? Нигә кирәк Коръан, нигә кирәк сөннәт, нигә кирәк монда килеп гыйлем алырга? Әгәр дә син үз кайбер кеше шулай уйлый бит. Вот я думаю, это безнравственности. А син кимсең? Син нәрсәгә нигезләнеп әйтәсең моны безнравственности? Кем өчендер яулык шибәр кызның яулык бәйләп йөрүе дә безнравственность? Кем өчендер? Кем өчендер сакал үткәрә, бер көнне килгән жалоб белән килгәннәр мәчеткә, азанны сүндерегез әле көнде. Мәктәп төнне сүндердек бит инде. Көндез дә сүндерегез ди. Ну вот нам не нравится, нам тоже не нравится много чего. Нәрсәшлексең ха? Бездә кеше бит инде. Бездә гражданнар инде бу дәүләтнең. Шулай бит инде. Может аңа иртәгә минем түбәтәем шамас. Тагын жалобы языр. Инде бер бабай әйткән бит инде. Худайга языгыз жалобы, үзе хәл итер ул сезнең жалобаларыгыз дигән. Шуның кебек ул бит инде әхлак, ул гыйлемне өйрәнергә кирәк. Ул зур гыйлем. Аны гомер буе өйрәнсәң дә өйрәнеп бетерә алмыйсың. Бу бер китап, ул бер китап кына ул.
Мұнда бүтін ақлақ жоқ. Бұл китап 2 yıllık бізге. Атна сайын жиылсақ та. 2 yıl. Асылда ақлақ ол зор. Аның турында yüzlеген китаплар жазылған. Шуңа күрә ақлақ ол тулы бір фән. Мәсәлән, неше ел математика өйрәтәбез бит балага. Менә математика өйрәтәбез, ақлақны өйрәтмәйбез мәктәптә. Анасын әйтәбез, бу хайван нигә шундый микән дибез. Берәр политикка әйтәбез дә чиновникка. Ну, хайванга бит математик акча санарга өйрәткәннәр. Шуңа күрә финанста яхшы, намусы юк. Ул бит инде кем гаепле? Шуңа күрә ахлакны өйрәтмибез. Әгәр дә ул 1-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка хатлык ахлак өйрәнсә, аның акча санавында да файда булыр иде. Кем әйткән әле, Чеховмы? Образованный подлец хуже, чем необразованный дигән. Ул бит инде үзенең бүтән акылын, бүтән сәләтләрен кешелеккә каршы куллана. Шулай бит инде. Шуңа күрә гыйлем алырга кирәк. Нәрсә ул ахлак, нәрсә ул ахлаксызлык, һәм аны тагын бер әйтәм, үзеңнең акылың белән генә, үзеңнең мантыгың белән генә аны аңлап булмый. Менә шул ук мәсәлән гайбәт мәсьәләсендә. Гайбәт. Кеше артында аның турында начар сүз сөйләү. Менә күп кешегә әйтсәң, бу бит гайбәт дисәң, мин бит дөресен сөйлим ди. Ахлак фәнен ачабыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе. Нәрсә ул гайбәт? Кардәшеңнең артында, ул аның за его спиной, аңа шомаган аның кимчелеген сөйләү, ул гайбәт була. Монда язылганмы ялган түгел турында? Юк, дөресен сөйләү. Әгәр дә мин бер кардәшемнең бер кимчелеген күреп, ну нишисен күргән насип булган, Аллаһ Тәала күрсәткән инде шулай. Миңа да сынау булган, аңа да. Мин барып, икенче бер кардәшемә, син беләсеңме, ул менә шулай. 1 грамм өстәмәдем. Хотя стисе килде инде, конечно, аз гына. Безнең стисе килә, ул бит инде шайтан тик ятмый. Әзрәк кенә ниләр, краскалар, теге фантазиялар белән. Ана үзе дә шанал була. Юк, чынчы шулай булды. Менә 1 грамм ялган өстәмичә, арттырмыйча барып икенчегә сөйләдем. Мин үлгән кешенең итен ашадым. Менә бу гайбәт. Гайбәтнең нәрсә икәнен кеше не человек определяет. Кеше билгеләми, Аллаһ билгели. Һәм аның гынахасын да Аллаһ билгели. Рәнҗетү ул бөтен кешегә аңлашыла. Гайбәт әйтә, яра гайбәт булмасын, гыйбрәт булсын. И тотына гайбәт сөйләргә. Бөтен кеше шуны тыңлый. Әле бит әхлак фәнендә әйтелгән, тыңлаучы белән сөйләүче бер ди. Икесе дә бер гынахта ди. Нигә ул сөйли? Чөнки аны кемдер тыңлый? Әгәр дә бөтен кеше әйтсә, астагфирулла, йома үзеңне. Гынах бит бу дип, бөтен кеше авызын йомса, ул инде барып берәр шунда псигә сөйләр иде инде, берәр эткә сөйләр иде. Кешегә сөйләмәсә, ни өчен сөйли? Чөнки аны бөтен кеше сорый. Аңа кызык. Шуңа күрә бу гади бер нәрсә. Яки мәсәлән, каян белсен ди, кеше үз акылы белән нәмимәнең нәрсә икән. Менә аерым дәрес бар, гайбәт, нәмимә кешенең ни белән, исеме, дәрәҗәсе белән, кешенең дәрәҗәсе белән, честь, достоинство белән бәйле гынахлар. Нәмимә. Нәрсә ул нәмимә? Каян белсен ди аны кеше үзе генә. Вот я, основываясь на свой жизненный опыт, я думаю, это грех. Юк инде. Алай гына булмый. Аллаһ Тәгалә куя, шәригать билгели моны. Нәрсә ул нәмимә? Нәмимә ул ике кеше арасында сүз йөртү, аларның араларын изү өчен. Араларын суыту өчен. Кай вакыт тормышта шундый кеше бирелә, гайбәткә керә. Мәсәлән, мин кемдер турында нәрсәдер әйттем. Һәм аны кемдер ишетте дә, мин бик яхшы сүз әйтмәдем. Аны кемдер ишетте дә барып тегеңә әйтте. Син беләсеңме, ул синең турында менә шулай әйтте ди. Менә бу нәмимә дип атала. Ни өчен? Чөнки нәтиҗәдә да мин әйткән булсам да, мин гынахлы. Ләкин аны бит тегендә барып әйтергә дигән сүз түгел аңа. Менә син нәммәм. Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Хаммазим машшаим бинамим" ди. Син нәмимәче. Менә гайбәтче бар нәмимәче. Ягъни син бу сүзне ишеттең дә барып тегеңә әйттең. Нәтиҗәдә тегенең моңа карата күңелендә нәрсә туды? Ашу. Син ике дусның арасын, ике кешенең арасын боздың. Менә бу нәммәм дип атала.
гайбәтче кебек нәмиме бар. Алар шул ук харам эшләр. Мәсәлән, каян белсен аны кеше? Нәрсә ул әхлак, менә монда әхлаксызлык нәрсә. Шуңа күрә гыйлем. Әхлак фәнен өйрәнмичә, әхлаклы булып булмый, бесполезно. Шуңа күрә гомерендә кулына бер әхлак китабы алмаган кеше мин әхлаклы дип һава тибрәндереп бушка йөрмәсен. Анысы да әхлак мәсьәләсе. Өченчесе. Хәзер син ниятыңны дөресләдең, әхлак фәнен өйрәнәсең, өйрәнеп бетеп булмый, ләкин башладың. Булган хадисләр, аятлар, кагыйдәләр. Хәзер нишләргә кирәк? Өченче баскыч. Тормышка ашырга. Тотынырга кирәк нишләргә? Үз-үзең белән көрәшергә, җихад кылырга. Син белдең менә бу гайбәт, хәзер әйдә телеңне тыярга өйрән. Син белдең менә бу әхлаксызлык, әйдә өйрән хәзер шушы әхлаксызлыгыңны бетерергә. Гомер буе җихад кыласың. Бу инде әл-җихаду ма'ан-нәфс дип тәкилә. Ничек хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисендә: "Ман җахада нафсаху фи таатиллаһ." Кем үзенең нәфесе белән җихад кылды, Аллаһка итагать кылуда ди. Мәсәлән, кеше иртәнге намазын укый, үзенә үзе җихад кылып, шулай бит инде. Ул бит инде торырга тиеш, салкын су белән тахаратын алырга тиеш. Яки мәсәлән, ураза тота, ул бит үзенә үзе белән җихад кыла, Аллаһка итагать кыла. Менә монда да шулай. Әхлакны белдеңме? Булды, бетте. Түгел, юк, башланды гына. Әйдә хәзер тормышыңа гомер буе. Кайдыр чыгынып китәсең. Кайдыр аңлыйсың, карале, мин бит ниттем, әхлаксызлыкка кирдем дип. Кем беләндер ачуга бирелеп китәсең. Әхлак ниннән границаларыннан чыгып, шикләреннән чыгып. Менә шуңа күрә гомер буе үзең белән җихад кыласың, нишләргә? Әхлаклы булыр өчен. Әхлаклы булыр өчен. Бу булды безнең өченчесе. Шулай бит, бу иң авыр нәрсә. Һәм бу бетми бер качанда. Бу җихад бетми. Кемдер уйлый икән, менә Алла бирсә, хәзер әхлак фәнен өйрәнәм, хәзер 1 ел үз өстемдә эшлим. Әйе, бәлки син ниндидер дәрәҗәгә ирешерсең. Чөнки барыбер кеше бит инде, мәсәлән, гыйлеме өстендә эшли. Кемдер спортсмен, спортзалга йөри 1 ел буе. Әлбәттә, ул үзен ниндидер бер тәртипкә китерә. Ләкин 1 ел спортзалга йөргәннән соң, 10 ел йөрмәсә, ул бит инде аның калмый бер әйберсә, шуның кебек кеше үлгәнче үзенең әхлагы өстендә эшләргә тиеш. Һәм ул әхлак сынала. Аллаһу Тәгалә сиңа тормышыңда һәр вакыт сынаулар бирә. Ул сиңа синең әхлагыңны әхлаксыз кешеләр белән сыный. Мәсәлән, әхлаклы кешеләр белән әхлаклы булу бик җиңел. Монда килдең, бөтен кеше сиңа елмая, о, машалла, килдеңме? Кочаклыйлар, син дә аларны кочаклыйсың. Бунда килде, о, машалла, сез шундый ни кеше. Әйе, сездәген шундый менә. Әйе, монда берәү килде дә синең йөзеңә яман сүзләр атты. Да, несправедливо. Синең нәрсә? Аңа җавап буларак, нишәптер тегесенә кебек, эй, машалла, сез мине шулай каты сөктегез бүген. Әйе, тагын сөгегез. Юк, әйтәс килми алай. Чөнки безнең нәрсәбез бар ичебездә? Нәфес. Вот же вся прелесть испытания. Нәфес булмаса, сынау булмас иде. Тормышның мәгънәсе калмас. Кемдер әйтә, нигә кирәксең нәфес ди? Аллаһ бирде безгә ул нәфесне. Көрәшер өчен. Без гомер буе көрәшәбез. Без гомер буе сугышабыз. Безнең гыйбадәт ул көрәшү, ураза ул көрәшү, садака кемнең артык акчасы бар? Кайсыгызның артык акчасы бар? Миңа бирегез. Нидә гарәп тел өйрәнәбезсең мәдрәсәдә? Бер таҗик егете инде гарәпчә нитәбез. Сүзләр, җөмләләр төзибез. Берсе гарәпчә җөмлә төзи инде. Мин акча яратмыйм ди. Ана ла ухиббу нуқудан минде. Нәрсәләр әйтте? Самый простой җөмлә инде. Безнең Египеттан Асхардагы шейх инде, шейх Масгуд маңа карап торды да, нигә яратмыйсың син ди, акча ди. Все, гарәп теле дәресе бетте. Ничек инде ди акча кешене бузады? Мин яратам ди. Бөтен кеше ярата акча ди. Ләкин кемдер нәфсен тыя, аны харамнан алмый,
зәкәт түләргә тиеш икән, зәкәтен бирә. Шулай бит инде, Аллаһ Тәгалә куйган. Бөтен кешегә мал, бөтен кеше матурлык ярата, бөтен кеше ул бит инде, это не есть плохо. Ничек диде? Нигъмал малу салих фи яди раджули салих диде. Как прекрасно имущество в руках прекрасного человека ди. Әгәр дә син халал юл белән тапкансың икән, альхамдулилlah, акча эшли беләсең икән, эшлә, зәкатыңны бирәсең, хаҗыңны кыласың, әтиәнеңнең хакын үтисең, гаиләңне мохтаҗлыкта яшәтмисең, Аллаһ юлында мәчетен саласың, мәдрәсә. Менә бу мәчет каян булсын иде? Халык акча җыйса. Бу мәчетнең ярты миллиард бу мәчет. 500 миллионлык мәчет. Аның 90%-ын берничә кеше кесәсеннән чыгарып бирде. Калган 10%-ын халык җыйды. Әгәр дә шундый хайырлы куллы кешеләрнең кулында хайырлы акча булмаса, каян булсын ди мәчетләр, каян булсын ди мәдрәсәләр, каян булсын ди Аллаһ юлында төрле изге хайырлы эшләр. Шуңа күрә, ләкин нәфис biz аның белән җихад кылабыз. Һәм әхлакта да гомер буе үлгәнче иманың өчен, әхлагың өчен, гыйбадәтең өчен көрәшәсең. Даже үлгәндә дә әле сыналасың. Үлем исереклеге бар. Агония смерти. Имам Ахмад Ханбали мәзһәбенең башында торган, рахматуллаһи алейх, Имам Ахмад үлгәндә Иблис үзе килгән ди бит аңа. Ул үлергә ята, менә үлә, шуннан соң ла кат ди. Югали ди. Шуннан кырындагы кешеләр әйтәләр, аңына килгәч инде, Имам Ахмад әйтәләр, син ди авыз ишеңнән югали дип ятасың. Нәрсә дигән сүз бу ди? Миңа ди Иблис килде яңа ди. Һәм әйтте ди, Ахмад, синең белән гомер буе көрәштем, син мине барыбер җиңдең дип әйтте ди. Мин әйттем әле аңа югали дип әйттем ди. Соңгы секундта шайтан килгән, расслабься. Булды, тынычлан. Алдарга килгән ул аны. Ул аңа килмәгән признать его победу, а свое поражение. Ул аны алдарга килгән. Булды, тынычлан дигән. 3 секундка тынычлан, мин сине шушы 3 секундта адаштырам дигән. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Имам Ахмад нәрсә дигән? Югали дигән. Борьба продолжается дигән. Менә үлем җаным чыккач булды. Шуңа күрә әле звонок булмады. Менә шуңа күрә җихад гомер буе әхлагың белән көрәшәсең. Әхлак өчен көрәшәсең. Гомер буе әхлаксызлыкка каршы көрәшәсең. Килеп чыга тормышта шундый хәлләр, ул сынауны үтә алмыйсың. Аннан аңлыйсың, кара, мин бит әхлаксызлык, бу бит әхлаклылык түгел. Каядыр гайбәткә кирип киттең, үзең дә сизмәдең. Каядыр килеп чыкты шулай, кемнедер кимсетү булып чыкты бу. Тасхир дип атала бит инде. Ла ясхар каумум мин каум, бер халык икенче бер халыкны мыскылламасын, кимсетмәсен ди. Мәсәлән, үзең дә сизмәдең, шаярып әйттең дә, кемнеңдер дәрәҗәсенә тидең. Шуңа күрә ул гомер буе бара. Һәм син гомер буе нишлисең? Менә шушы үзеңнең тишек-тышыкларыңны ямыйсың. Син киләсе вакытта инде моңа күбрәк игътибар бирәсең, ә башка төрле булмый. Гомер буе. Шуңа күрә мен җаһада нәфсәху фи таатиллаһ дип Пәйгамбәр сөйләсә. Кем үзенең нәфесе белән Аллаһка итагать кылуда җихад кылды ди. Дүртенчесе шушы үзең белгән, үзең кулланган әйберләргә дәгъват кыласың. Башкаларныдан дисең. Әлхәмдүлилләh, үзең белдеңме? Кайтып иреңә сөйлә, кайтып хатыныңа сөйлә. Кайтып балаңа өйрәт, күршеңә өйрәт, бергә эшләгән кешеңә өйрәт. Һәм гомумән исламда андый нәрсә юк. Кичкенә вакытта бар бит, кичкенә бала перәник бирәләр дә юрган астына алып кирип ашый. Кеше күрмәсен дип. Диндә андый нәрсә юк. Бүлеш. Белдеңме бер хәерле әйбер? Сөйлә башкаларга. Һәм гыйлем, тәрбия ул шундый әйбер, аны син бүлешкән сайын ул синең нишли? Арта. Хәтта искә калдырыр өчен бер гыйлемне кемгәдер барып сөйләсәң, истә кала ул. Шулай бит. Менә мәсәлән, дәрестә син ниндидер шундый бер хикмәтле әйбер ишеттең, аңладың, исеңдә калдырасың киләме? Бар да кемгәдер сөйлә шуны. Һәм син шуны ныгытып үзеңдә күңелеңдә кала ул. Әле тагын бер кызык әйбер бар. Кай вакыт син аны дәрестә ишеттең, оказывается, син аны аңлап бетермәгәнсең икән.
Кімгәдір аңлатканда үзеңді аңлайсың шуны. Бирәк тә балаларга. Мен 15 яшьтә тәҗвидне издал. Түрк телендә шулай килеп чыкты инде безнең укытучы Төрги. 16 яшьтә мине практикага җибәрделәр. 5 класс балалары. Мин шушы 5 класс баласына мәт табигый, мәт муттасил, мәт мунфасилны аңлата, мен үземдә аңладым бит инде. Мин шунда аңладым, оказывается, мин аны издал ятлап кына. Мәт муттасил белән мәт мунфасилның ничек әйтергә нигездәге аермасы нәрсәдә мин аны белмәгән. Мен шул 5 класс баласына аңлатканда, мен кура үземдә аңладым инде, син аңлата. Шуңа күрә кешегә ирештергә кирәк. Кешегә җиткерергә кирәк. Әле тагын бер хикмәте бар кешегә җиткерүнең. Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Баллигу анни валау ая. Миннән ди кешеләргә бер генә аят булса да җиткерегез ди. Бәлки кемгә сез җиткерәсез ди, ул сездән күбрәк аңлар ди, моны ди. Менә мәсәлән, кай вакыт син ниндидер хадис беләсең, ниндидер кагыйдә аңлыйсың да, гыйлем, яңа гыйлем. Син аны кемгәдер барып сөйлисең. Аны син аңа сөйләдең. Ул синнән моны яхшырак аңлады. Бәлки аның тормыш тәҗрибәсендә нәрсәдер булгандыр. Бәлки ул синнән күбрәк яшәгәндер. Бәлки ул аның сфера деятельности белән кыла торган эше белән бәйледер. Ул сиңа үзеңә аңлатып бирергә мөмкин аннан. Шуңа күрә Пәйгамбәр нәрсә ди? Синнән бәлки син аңа ирештергән, быть может, тот, до кого ты доводишь, он больше поймет ты, чем ты ди. Шуңа күрә кешегә ирештергә кирәк. Һәм Аллаһ юлында кемгәдер хәерле сүз сөйләү бу бик зур дәрәҗә. Бик зур дәрәҗә. Аддаллу аля хайрин кафагилихи. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Тот, кто указывает на какое-либо благое дело, он подобен тому, который совершает это дело. Менә сез барып кемгәдер садака бирергә өйрәтсәгез, теге кеше гомер буе садака биргән сайын савабы сиңа да язылачак. Әгәр дә сез кемгәдер бер зикр, бер тәсбих, бер дуа өйрәтсәгез, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер сахабасына өйрәтте. Намаздан соң, мәсәлән, кемгә? Магаз ибн Җабалгә әйтте. Мин сине шул кадәр яратам ди. Намаздан соң бу зикрне калдырма ди. Аллаһумма а'инна аля зикрика, ва битенегездә белә әлхәмдүлиллаһ. Аллаһумма а'инна аля зикрика ва шукрика ва хусни гыйбадатик. Я Раббым, миңа ярдәм бир, сине зикр итүдә, сиңа шөкр итүдә һәм күркәм рәвештә гыйбадат кылуда. Пәйгамбәр әйтте, шушы дуганы калдырма диде. Син шушы дуганы алдыңда кемгәдер өйрәттең. Ул гомер буе ничә мәртәбә шушы дуганы укыса, аның савабы бонус булып сиңа да языла, аныкы да кимеми. Яки мәсәлән, кемгәдер әйттең, кара, син тотасың ураза, менә дүшәмбе, атна кич мәсәлән. Кара, менә Гарафа уразасы бар, Гашура уразасы бар. Шулаймыни? Ничектер мин тотканым? Әйтә тот әле. Әйтә, менә иртәгә Гашура көне. Әйтә тот әле ураза. Син аңлаттың, шуңа тотты. 2 мәртәбә савабы күбәя да, яртысы сиңа китә. Аныкы да кимеми. Ләкин син аңа аңлаткан өчен, мәсәлән, кемгәдер Коръан өйрәттең. Кемгәдер син 28 хәрефне өйрәтеп, Коръан укырга өйрәттең. Ул гомер буе Коръан укый. Һәр бер хәреф сайын 10 савап, аңа гына түгел, сиңа да языла. Сиңа гына түгел, синең укытучыңа да языла. Шуңа күрә, ни инде нәрсәле? Сетевой маркетинг, пирамида. Бу халәле бу. Нашар гамәлдә шулай. Мәсәлән, бер кешене, бер абыйсы энесен арак эчәргә өйрәтте, тәмәке тартырга өйрәтте. Тегесе гомер буе эчкән өчен гөнаһасы моңа языла. Сугынырга өйрәтә, мәсәлән, алдарга өйрәтә, мәсәлән. Алдарга өйрәтә. Энем ди, гел дөрес сүз генә ярамый силәр. Менә алда ди, менә булай иттер. Шулаймыни? Кара, оказывается, булай икән алдарга. Все, гомер буе алдаган өчен гөнаһасы аңа була. Менә шуңа күрә дәгъват ул шундый әйбер, субханалла, анда бик күп савап, бик күп әҗер җыярга була. 5-нчесе. Һәрбер эшебездә Аллаһтан ярдәм сорарга. Чөнки Аллаһның ярдәме, тәүфигы булганда гына нәтиҗәгә ирешелә. Әгәр дә Аллаһның ярдәме, Аллаһның тәүфигы булмаса, бер качанда, бер кемдә бер хәерле нәрсәгә дә ирешә алмый. Шуңа күрә һәрбер изге эштә без Аллаһтан ярдәм сорарга тиешбез. Истиана.
Ияка нағбуд ва ияка нәстәин. Сиңа гына ғибадат қылабыз, һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Нәстәин, ярдәм сорау дигән сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кемгә ярдәм итә? Кем аннан ярдәм сорый? Кем аннан ярдәм сорый? Ул аңа ярдәм итә. Кем Аллаһка тәвәккәл кыла? Аллаһка тапшыра. Шуңа күрә я Рабб, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям, без дугаларны карадыкмы? Пәйгамбәрбез намаз алдыннан дуга кылган. Я Раббым, миңа күркәм әхлак бирсәң иде, яман әхлаклардан сакласаң иде, һәм башка Пәйгамбәребезнең күркәм холык сорап кылган дугалары күп булды. Шуңа күрә исламда кагыйдә, нинди генә эшкә алынсаң да, менә бу 5 кагыйдә, ул дөресен әйткәндә бу әхлакта гына түгел, бу бөтен әйбердә дә кагыла. Бу бөтен әйбергә кагыла. Изге ният, ул эшеңне өйрәнәсең, аны тормышта кулланасың, башка берәүгә өйрәтәсең, Аллаһтан ярдәм сорыйсың. Шуңа күрә син ниндидер эшкә ирешәсең килдеме, алындың, Аллаһтан ярдәм сора. Аллаһ ярдәмен ача икән, кешесен бирә, мөмкинлеген бирә, сиңа тырышлык бирә, теләк бирә, химмәт бирә. Аллаһ сиңа нәтиҗәсен бирә. Юк икән юк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шуларның бөтенесен җыеп, сахабасына, яшь сахабасына нинди киңәш бирде? Нәрсә диде? Ихрис аля ма янфагука. Сиңа файда китергән нәрсәләргә омтыл диде. Стремись к тому, что принесет тебе пользу. Менә мәсәлән, бүген күп яшьләр аңламый. Нигә укырга кирәк? Укыган кеше ул дәрәҗәле була, барыбер. Наданлык белән фақирлек, наданлык белән зәгыйфлек, алар бергә йөри. Шулаймы? Бергә йөри. Шуңа күрә син көчле кеше буласың килсә, ирен. Ихрис аля ма янфагук. Стремись к тому, что принесет тебе в жизни пользу. Шуңа күрә сиңа нәрсә дөньяда файда китерә? Ирен. Кәсеп ирен. Нигә кирәк кәсеп? Мәсәлән, Риза Фахриддин күпме язган Җавамигул Калим китабында. Мисаллар белән китерә. Менә бер байның улы килде ди, берәүнең кызын сорарга ди, балыкчыныңмы бер кызын сорарга килде дип яза инде аны хикмәт белән. Шуннан соң теге балыкчы әйтте ди, син нәрсә эшли беләсең дип әйтте ди. Шуннан соң әйтте ди, минем ди әтием шул кадәр миңа мал бирде ди, миңа эшләмәсәм дә бу безгә җитә дип әйтте ди. Шуннан соң әйтте ди, бер нәрсәдер эшләргә өйрәнмәсәң, кызымны сиңа бирәсем юк дип әйтте ди. Шуннан соң бу байның улы кайтып, кәрзин уручыга килеп, мине өйрәт әле кәрзин үрергә дип әйтте ди. Һәм тегесе аны өйрәтте ди кәрзин үрергә. Һәм шуңыннан килде дә, менә кәрзинне үз кулым белән үрдем, кызыңны бирәсеңме дип әйткәч, бирәм дип әйтте ди. Ягъни кәсеп, эшли белү, тормышны көтә белү, тормышны алып бара белү, аны өйрәнергә кирәк. Ул кирәк тормышта. Пәйгамбәр шуңа күрә нәрсә ди? Сиңа тормышта файда китерә торган нәрсәләргә омтыл ди. Вастагин билләх ди. Һәм Аллаһтан ярдәм сора ди. Аллаһтан ярдәм сора ди. Дөньяда нинди генә фәнне, нинди генә гыйлемне, файдалы дип тапкан гыйлемне өйрәнәсең икән, Аллаһтан ярдәм сора. Мәсәлән, Коръән өйрәнгәндә генә дуга кыласы түгел, ярдәм бир дип. Кемдер экономик, икътисадны өйрәнә, Аллаһтан ярдәм сорасын. Кемдер сиясәтне өйрәнә, иншалла файдалы булсын, Аллаһтан ярдәм сорасын. Шуңа күрә вастагин билләх ди, Аллаһтан ярдәм сора ди. Вала та'җаз. Гаҗиз булма ди. Гаҗиз. Нәрсә ул гаҗизлек? Гаҗизлек ул көчсезлек, дряхлость, слабость, немощность. Мәсәлән, гарәпләр бик каты улыгайган, картайган әби бабайларга гаҗиз диләр. Ягъни инде калак тотып та ашый алмаган, үзен үзе карый алмаган әби бабайга гаҗиз диләр. Ягъни, немощные старухи дип әйтәләр бит. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез гаҗиз булма ди. Бар шундый кешеләр, алар әле картаймаганда уже гаҗиз. Шулай бит инде, гаҗиз, ягъни ни эшли белми, ни ясый белми, ни бер нәрсә, ни Аллага, ни бәндәгә дип әйтәләр бит. Менә шуңа күрә ихрис аля ма янфагука вастагин биллаһи ва ла таъҗаз. Сиңа файда китергән нәрсәләргә омтыл, Аллаһның ярдәмен сора һәм гаҗиз булма ди. Бу инде мөселманның булырга тиеш принцип жизни. Ярар, менә бу булды бераз гына күркәм холыкның әһәмияте
һәм әхлак фәненең бераз гына структурасы дип әйтәбез инде. Шулай бит ничек ул төзелгән, нигезләре һәм инде баскычлары. Нәрсәдән башларга, нинди юллар белән әхлакка ирешергә, Аллаһ Тәгалә инде хәерле әхлакка ирештерсен. Алга таба әхлак мәсьәләсендә аның инде темалары бик күп, чөнки без сезнең белән нәрсә дидек? Әхлак фәне нәрсәне өйрәнә? Аллаһның мәхлуклары белән булган мөнәсәбәтеңне. Предмет әхлак выстраивает наши отношения, правильные отношения с созданиями Аллаха. Аллаһның мәхлуклары белән яшәргә кирәк. Шуңа күрә әхлак ул зур. Анда бар синең туган тумачаң да, анда бар синең гаиләң, балаң да, анда бар синең күршең дә, анда бар синең җитәкчең дә, синең кул астыңда эшләгән эшчең дә, кемне син яллыйсың. Шулай бит инде. Анда бар синең кардәшләрең дә, анда бар синең дошманнарың да, дошманның да хаклары бар. Шулай бит инде. Анда бар хайваннар да, кошлар да, бөҗәкләр дә, бөтенесе бар. Анда табигать та бар, Аллаһның мәхлуклары. Менә шуңа күрә әхлак зур. Ләкин без башлыйбыз аның иң әһәмиятләреннән. Чөнки каядыр тегендә шибеннәр хакын өйрәнеп, әгәр дә без иң беренче үтәлергә тиеш хакларны калдырсак, ул инде гадел булмый. Шуңа күрә фарызлар да иң әһәмиятледән башлана. Мәсәлән, исламның нигезе 5 дип әйтәбез. Ул 5 белән генә тукталамы? Ул 5 белән генә тукталмый, ләкин бу иң әһәмиятлеләре, иң кирәклеләре булар. Аннан башка да бар. Менә шуның кебек әхлакның бар иң әһәмиятлеләре, һәм бар беренче урында, икенче, өченче урында, һәм 100нче урында, бөтенесе дә кирәк, ләкин беренче чиратта иң зурлары. Һәм әлбәттә әхлакның урта бер җирендә, әхлакның нигезендә, әхлакның иң менә шушы җилегендә, түрендә утыра әтияни хакы. Әтияни хакы. Һәм ни өчен әтияни хакы? Чөнки алар инде синең күркәм холкыңа, синең күркәм әхлагыңа беренче чиратта лаек булган кешеләр. То есть это самые достойные люди синең твоего прекрасного нрава. На шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тәгалә хәтта әтияни хакын үзенең хакы белән берничә аятта бер урынга куйды. Бер урынга куйды. Һәм менә бу аятларга тукталсак, без күрәбез, Исра сүрәсе 20-нче аят, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва қада раббука, менә ди Раббың әмер бирде ди, хөкем кылды ди. Алла таъбуду илля ияһ ди. Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадат кылмагыз ди. Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадат кылмагыз. Бу кемнең хакы? Гыйбадат, Аллаһның хакы. Таухид. Бер Аллаһка гыйбадат кылу, бу аның хакы. Ла илаһа иллаллаһ. Шулай бит инде. Һәм ва бил валидайни ихсана ди. Һәм әтиянигезгә изгелек кылыгыз ди. Аллаһ хакы, аннан кем хакы килде? Әти, әни хакы. Бил валидайн икелек санда килә. Гарәп телендә, мәсәлән, рус телендә юк, татар телендә юк, бар бит инде единственное число, берлек сан, күплек сан, ә гарәп телендә әле икелек санда бар. Шуңа күрә ва бил валидайни монда икелек сан килә. Әти, әни дигән мәгънәгә килә. Әти, әни, әти-әнигә изгелек кылыгыз диде. Бу Исра сүрәсе 20-нче аят. Алга таба Әл-Ан'ам сүрәсе 151-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ди, әйт кешеләргә ди, пәйгамбәребезгә әйтә, әйт кешеләргә ди. Таалау, килегез әле, килегез. Атлу ма харрама раббукум алейкум. Мин сезгә ди, Аллаһ Тәгалә харам кылган әйберләрне укыйм ди, сөйлим ди. Аллаһ Тәгалә харам кылган нәрсәләрне сөйлим ди, килегез әле ди. Һәм иң беренче булып нәрсә диде? Алла тушрику бихи шай'a. Аллаһка ди, бер кемне дә тиңли күрмәгез ди. Аллаһ белән бер дәрәҗәгә ди, бер кемне дә куя күрмәгез, Аллаһ белән бергә бер кемгә дә
bir нәрсәгә дә гыйбадәт кыла күрмәгез, табына күрмәгез ди. Чөнки ширк иң зур гынах, шулай бит. Ва бил валидайни ихсана, һәм әти-әнигә изгелек кылыгыз ди. Әти-әнигә изгелек кылыгыз ди. Менә Аллаһ хакы, әти-әни хакы. Әнғам 151. Ниса сүрәсе, Хатыннар сүрәсе 36 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a". Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылыгыз. Һәм аңа бер кемне дә тиңләмәгез, ширк кылмагыз. Аллаһ белән бер дәрәҗәгә бер кемне дә тиңләмәгез. Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a ва бил валидайни ихсана. Һәм әти-әнигә изгелек кылыгыз ди. Ниса сүрәсе 36. Хатыннар сүрәсе 36. Менә монда дагы bir Аллаһка гыйбадәт кылырга, Аллаһ белән бер кемне дә тиңләмәскә, ягъни гыйбадәттә без Аллаһтан башка бер затка да табынырга тиеш түгел. Һәм әти-әнигә изгелек кылырга. Менә 3 аят: Аллаһ хакы, әти-әни хакы, Аллаһ хакы, әти-әни хакы, Аллаһ хакы, әти-әни хакы. Бергә килә. Шулаймы? Һәм 4-нчесе Луқман 14. Луқман сүрәсе 14-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Анишкурли вали валидейк". Шөкер ит миңа һәм әти-әниеңә ди. Анишкурли вали валидейк ди. Рәхмәтле бул миңа һәм рәхмәтле бул әти-әниеңә ди. Иләйел масир ди. Ансы инде монда юк китапта. Әле миңа кайтачаксың ди. Бар икән, иләйел масир. Миңа кайтачаксың ди. Ягъни җавап бирәчәксең ди. Луқман сүрәсе 14-нче аят. Менә шуңа күрә мондый мәгънәдә башка аятлар да бар. Ләкин без инде ул бөтен аятка кирмибез. Әмма без күрәбез шуны, Аллаһ Тәгалә менә үзенең хакы, Раббы хакы, Аллаһ хакы белән бергә ничә аятта әти-әни хакын куя. Бу күрсәтә нәрсәне? Әти-әнинең дәрәҗәсе, әти-әнинең безнең үстебездә булган хаклары, алар инде чыннан да бик зур икәнен күрсәтә. Бик зур икәнен күрсәтә. Менә бу инде булды безнең аятлар. Әле тагын берничә аят булыр. Инде хадисләргә киткәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә шушы хадисләрдә бәйнә аңлатты. Аңлатты нәрсәне? Чыннан да әти-әни хакын без үзебезнең әхлак мәсьәләсендә без аны инде аларны беренче урынга куярга тиешбез. Беренче урынга. Әгәр дә син үзеңнең ничек әйтергә инде үзеңне тудырган, үстергән әти-әниең белән мөнәсәбәтеңне төзи алмасаң, мәсәлән, кем беләндер каядыр мөнәсәбәт төзеп кенә уңышка ирешеп булмый инде. Чөнки алар беренче урында торалар. Шулай бит? Мәсәлән, әтиң белән мөнәсәбәтеңне әхлаксызлык, өеңдәге псиеңне сыйпап утырасың инде. Син яхшы кеше була алмыйсың бит инде аның белән генә. Шулай бит? Пси сыйпаганнан гына. Һәм шуңа куанасың. Менә бит мин инде яхшы псине ашатам, юындырам анда. Менә шуның кебек беренче урында әти-әни. Һәм Имам Аль-Бухариның вообще ул әдәп мәсьәләсендә ул бер нигез инде ул. Менә ничек әйтергә, әдәп фәненең бер нигезе ул. Имам Аль-Бухариның бар китабы Әдәбул Муфрад дип атала. Аның русчасы бар. Ул инде бераз кем өчендер катлаулырак китап. Ни өчен? Чөнки это основа. Имам Аль-Бухари, аның бит инде бар Сахихул Бухари дигән җыентыгы, шулай бит хадисләр. Шул ук Имам Аль-Бухариның рахматуллаһи алейх, аның бар хадисләр җыелган Әдәбул Муфрад. Ягъни кешенең әдәбе дигән менә шушы китап бар. Ул китапта Имам Аль-Бухари җыйган менә кешенең әхлагы, әдәбе белән бәйле булган бөтен хадисләрне җыйган. Һәм чыннан да ул зур китап, ул китапка нигезләнеп, кайбер галимнәребез хәтта еллар буе дәрес бирәләр. Еллар буе. Хәтта бер галимне тыңладым, 9 ел дәрес бирдем ди шушы китаптан. 9 ел ди. Мин үземнең гомеремне, 9 ел гомеремне шушы китапка бирдем ди. Шуны өйрәнеп, шуның шархларын укып, шуны шәкертләргә җиткереп, минем 9 ел үткән икән вакыт ди.
Ул шуңа күрә менә шушы Әдәбул Муфрат дигән китапта анда инде төрле темалар, төрле кешенең әхлакый юнәлешләре, ләкин инде менә шуның да түрендә утыра әти-әни, һәм ул әти-әни хакында менә төрле яктан пәйгамбәребезнең сүзләре, сахабалар ничек. Анда хадисләр генә түгел, анда сахабалар белән булган төрле хәлләр, шуларны китерә ул, сахабаларның сүзләрен китерә. Менә ул да инде әйтә нәрсә ди? Имам аль-Бухарида безгә инде аңлата, Аллаһы Тәгалә хакыннан соң беренче чиратта әти-әнинең хакын төзү ди, чөнки алар синең әхлагыңа, синең яхшы мөнәсәбәтеңә иң беренче лаек булган кешеләр ди. Иншалла, безнең инде киләсе дәрестән без башларбыз. Менә шушы сөекле пәйгамбәребезнең хадисләрен өйрәнергә, ул хадисләрдә ничек пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әти-әни хакын безгә аңлата, төрле яктан, төрле рәвештә, иншалла, Раббым безгә үзенең ярдәмнәрен бирсен һәм күркәм әхлаклы кешеләр булырга насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.